Бүген Актаныш агрофирма хуҗалыгында ул әйдәп баручы хуҗалыкларның берсе, чөнки 35 тонна көндәлек сөт, ул бәләкәй сөт. Алга тагы да зуррак бурычлар куеп эшли хуҗалык, терлекләрен карадык, бозауларның состояниесен карадык. Әйбәт, өметле. Алга таба да үсеш булачак һәм соңгы елларда сөендерә агрофирма Актаныш ул игенчелектәге үсеше белән. Менә ул да әйтеп китте. Кукурузны бөртекле үстерү. Менә ул Рәсәй буенча иң зур уңыш алучы хуҗалык булып тора. Кукуруза буенча да һәм яшел азыкка, силоска алу буенча да. Дөрестән дә ул аның технологиясен өйрәнеп, матур итеп бүген уңыш алып эшли. Шул вакытта азыкның сыйфаты, базлар төзү. Узган ел гына ул менә 15 баз салды Лиман. Шуңа күрә хуҗалыкның потенциалы зур. Җитәкчелек белеп башкара. Мин инде озак эшләгән глава бит инде. Ул хуҗалыкны алганда өч флягы Киров фирмасы сөт тапшырадыр иде. Әле аның уты юк ие, кул белән савалар иде. Чөнки утына бурычы бар ие, уты аерылган ие ул фирма. Шуңа күрә минем инде хуҗалык җитәкчесенә рәхмәттән башка сүзем юк. Күр инде без шулай ук сөт эшкәртү заводыннан башлап киттек. Анда хуҗалыкның җитәкчеләренә күрсәтәсе килде, никадәр анда инвестиция җәлеп ителгәнен, күпме производство булдырылганын күрсәтәсе килде. Һәм шул вакытта барыбер сөткә бәяләрнең иң югарысы менә Актаныш сөт заводында икәнен дәлилләп күрсәттек, аның продукциясенә дегустация ясап күрсәттек. Шуны әйтәсем килә, барыбер Актаныш терлекчеленең киләчәге бар, чөнки эшкәртүче, сатып алучы бар безнең продукцияне. Шулай булгач, әле безгә сөтне арттырырга да арттырырга, быел, Алла бирсә, без 235-240 тоннага чыгарбыз дибез, киләсе елга инде без 260-270.